Лилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад, аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Әмма бәгъд, барча мактау хәмд сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән төрле ни'мәтләре белән сөендереп торган, шатландырып торган Хак Аллаһы Тәгаләгә булса, е, түребездән чыккан салават шәрифләр дә сөекле пәйгамбәребезнең рухына, әһлел бәйтенә барып ирешсә иде. Аллаһы Тәгалә менә шул тоткан Уразаларыбызны кабуллардан кылсын. Ифтар мәҗлесләре ясаган кардәшләребезнең шушы мәҗлесләрен кабуллардан кылып, ураза тотучыларның әҗерләрен насыйп әйләсен. Һәм без дәресләребезне дәвам итәбез. Бүген э, сөйләшербез доганың әдәпләре, тәртипләре турында. Чөнки еш кына менә сорау бирәләр, хәзрәт, ничек дөрес итеп дога кылырга, кайсы вакытта дога кылырга, ничегрәк итеп кылырга, доганың фазыйләтләрен аңлата әле дип сорыйлар. Чынлап та, җәмәгать, бик урынлы сорау. Ни өчен дигәндә, Рамазан ае, Рамазан аенда гына түгел, гомумән ураза тотканда, нәфил уразасы безнең бит инде һәр Рамазан ае бетүгә бара, шулай бит. Әле безнең Шәвәлнең 6 көн уразасы бар. Понедельник, четверг пәйгамбәребез ураза тота торган булган. Шуннан соң мондый хиҗри календарь белән санаганда тулы уй, тулы ай вакытларында 13, 14, 15 Безнең ураза тоту хуплана, бик әҗерле, хәерле гамәл булып тора. Менә шулай итеп ураза тотканда, ураза тотучының догасы кире кагылмый диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Менә ике безнең хәдис килә. Берсе Табарани җыентыгында пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Сәласу дәгъватин мустаҗабатун" ди. Өч төрле кешенең ди догасы җаваплы була. То есть өч төрле кешегә ди Аллаһы Тәгалә ди догасына җавап бирә ди. Дәгъвату саим ва дәгъвату мазлум ва дәгъвату мусафир. Ураза тотучының догасы ди. Мазлум, берәр кешене рәнҗетелгән икән, кыерсытылган икән, шушы кеше кулын күтәреп сорый икән, аның догасына Аллаһ Тәгалә җавап бирәм ди. Һәм мусафир кешенең ди. Ә менә икенче риваятьтә килә, Өч кешенең сәләсу дәгъватин ла турадду. Өч төрле кешенең догасы кире кагылмас. То есть киртәсез. Аллаһ Тәгалә җавап бирер ди. Шуның берсе нәрсә? Дәгъвату валиди ливаладихи. Ата-ананың баласына кылган догасы ди. Әти-әнинең баласына кылган догасы шулай ук киртәсез кабул була икән. Икенчесе ди, дәгъвату сайм, ураза тотучының ди. Өченчесе мусафир кешенең. Менә бу хәдисләрдә аңлашылганча, җәмәгать, безнең кулыбызда, менә без уразада шулай бит, бик көчле корал, ул да булса дога. Һәм Аллаһ Тәгалә сораганны ярата, җәмәгать. Менә адәм балалары бит сораганны яратмый, шулай бер килеп сорыйсың, ике килеп сорыйсың, өч килеп сорыйсың, дүртенчесендә инде куып җибәрә. Шулай бит, туйдырдың инде, җитте инде, һаман сорамыйлар бит инде ди. Аллаһ Тәгалә киресенчә, Аллаһ Тәгалә киресенчә сорамаганнарны яратмый, җәмәгать. Сорамыйсың икән Аллаһтан, Аллаһ та яратмый мондый кешене. Ә менә күбрәк сораган саен Аллаһ сине ярата. Чөнки дога ул син догада менә кулыңны күтәреп, башыңны иеп, Аллаһ каршында үзеңнең түбәнчелегеңне, зәгыйфьлегеңне күрсәтәсең. Аллаһ Тәгалә шуны ярата. Аллаһ Тәгалә ярата коллары башын иеп аннан сораганнарны. Һәм әле без аның турында менә хәзер доганың әдәпләрендә алып та китербез. Э, доганың тагы фазыйләте турында Дога ул шулай гыйбадәт, гыйбадәтнең бер төре. Бу сүзгә дәлил менә э, хәдис килә. Абу Дауд җыентыгында килә торган пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: "Әд-дуа хуәл гыйбадә" ди. Дога ул гыйбадәт ди. Һәм укыды э, Гафир сүрәсенең 60 аятен. Ва кала рабб раббукум дуни астаҗиб лакум. Раббыгыз дога кылыгыз, Миннән ди, миннән сорагыз, мин сезгә җавап бирермен ди. Һәм карагыз нәрсә диде? Инналлазина ястакбируна ан гыйбадати саядхулуна җәһәннәмә дахира. Ә кем инде миңа ди тәкәбберләнә икән ди, гыйбадәт кылырга ди, ул ди җәһәннәмгә түбәнчетелгән хәлдә, түбәнсетелгән хәлдә керер ди. Менә монда инде дәлил беренчедән, кем Аллаһ Тәгаләдән сорарга тәкәбберләнә икән, э, кем күргән әле, мин үзем эшлим, мин үзем булдырам, нәрсә мин монда күрмәгән нәрсәгә ялварырга тиешле дип тәкәбберләнә икән, миңа гыйбадәт кылырга ди Аллаһ Тәгалә, доганы гыйбадәт дип әйтте, ул ди бик түбәнсетелгән хәлдә җәһәннәмгә керер ди. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһы Тәгаләдән сорарга оялырга да, тәкәбберләнергә дә кирәкми. Киресенчә, сорарга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, сорагыз ди. Вә әйтә, монысы инде Бәкара сүрәсендә килә. Менә уразага кагылышлы сүрәләрне, аятларны алсак, Бакара сүрәсенең 283, 284, 285 нче аятлар, шулай бит? Э, уразага кагылышлы. Һәм 280 шушы уразага кагылышлы аятлар беткәннән соң Аллаһы Тәгалә доганы әйтте. Нәрсә диде? Ва иза сәәләкә ибади анни, әгәр дә колларым минем турында сорасалар ди, син аларга әйт ди, фә инни кариб, мин аларга бик якын ди. Һәм нәрсә ди? Уҗибу дәгъвате дәгъи иза дәган. Һәм дога кылучының догасына җавап бирәм ди Аллаһ Тәгалә. Миннән сораучыларга ди, нәрсә ди? Мин җавап бирәм ди. Фәлиястәҗибу ли вә юъмину би ләалләһум яршудун. Әгәр дә ди, минем әмерләргене үтәгез ди, җавап бирегез, уңай җавап бирегез, әмерләремезне үтәгез, миңа иманга килегез ди, ышаныгыз, бәлки сез туры юлдан баручылардан булырсыз ди. Шуңа күрә э, Аллаһы Тәгаләдән сорарга, ялварырга кирәк. Һәм Коръәнне дә алсак, анализ ясасак, Коръән дә башлана дога белән, тамамлана дога белән җәмәгать. Фатиха сүрәсе нәрсә? Аллаһы Тәгаләне мактыйбыз да, һәм икенче өлеше дога. Иһдина сиратал мустаким. И Раббым, туры юлдан алып бар безне. Туры юлдан бар, адашкан кешеләр юлыннан түгел. Һәм әпет тамамлыйбыз Нәс сүрәсе. Нәс сүрәсе шулай ук дога. И Раббым, сорыйбыз. Кул әгъузу би раббин нас, маликин нас, илаһин нас, мин шәррил вәсвәсил ханнас, аллази ювасвису фи судурин нас. И Раббым, э, кешеләрнең Раббысы, э, кешеләрнең илаһы, безне Төрле вәсвәсәләрдән, то есть начар уй-фикер кертүчеләрдән, э, кешеләрдән, җеннәрдән сакласаң иде дип Аллаһы Тәгаләдән ялварабыз безне төрле вәсвәсәләрдән саклауны. Шуңа күрә Коръән башлана дога белән, тамамлана дога белән. Һәм бит әле Коръән дә башлана нинди дога белән? Иһдина сиратул мустаким. Туры юлдан алып бар безне. Хаклык юлыннан, шушы иман, дин юлыннан. Һәм бу иң хәерле догаларның берсе җәмәгать. Чөнки Менә шушы иманлы булуда, диндар булуда, тақвалык иясе булуда ул Аллаһы Тәгаләдән җәмәгать. Менә син кешегә күпме генә вәгазь сөйлә, күпме генә аңлат, әгәр дә Аллаһ күңелен, йөрәген ачмый икән, ул инде намазга да баса алмый, ул мәчеткә дә килә алмый. Шуңа күрә дә Аллаһы Тәгаләдән сорарга кирәк шушы хидәятне, динне, иманны. Менә кайбер кеше әйтә, Менә ди, чынлап торып ышанасыңмы ди, намазга басасым килә, мәчеткә йөрисем килә, но булдыра алмыйм ди. Просто нәрсәдер тота, ниндидер киртә бар, үзем дә аңламыйм ди. Һәм бу чынлап та шулай җәмәгать, Аллаһ э, күңелгә салмый икән, э, менә э, бар шундый кешеләр, менә дин инде ул ди, бик файдалы, бик кирәкле әйбер ди, бер, бөтен нәрсәсенә ышанам ди. Э, ни ди? Э, Аллаһ Тәгалә бар икәненә, кыямәт көненә бар икәненә ышанам ди. Бөтенесе кешегә файдага гына ди. Э, шушы кешене бәхетле итер өчен шушы Аллаһ Тәгалә Коръәнне иңдергән инде ди. Но ди, менә кереп китә алмыйм ди. Менә нәрсәдер үзем дә аңламыйм ди. Кирәклеген дә беләм инде ди. Шуңа күрә җәмәгать, менә монда да Аллаһы Тәгалә күңелләрне ачмый икән, бездән генә тормый. Шуңа күрә нишләргә кирәк? И Раббым, күңелемне ачсаң иде, дингә мәхәббәт уятсаң иде, намазга бастырсаң иде, мәчеткә йөрергә, җомгаларга йөрергә, таравихларга йөрергә, шушы э, уразаларны тотырга миңа э, э, җиңеллек бирсәң иде дип Аллаһы Тәгаләдән сорарга кирәк. Хәзер инде җәмәгать күчербез менә бу доганың әдәпләренә, ягъни аның тәртипләрен ничек дога кылырга э, кирәк. Иң беренчесе инде җәмәгать ул әдәпләрдән булып тора. Дога кылганда Э, кул күтәрү беренче әдәп булып тора. Э, ягъни сорыйбыз, сораганда инде кулны күтәрү мәҗбүри түгел, әмма әдәбе. Һәм хәерле булып тора кыйблага карап, кыйблага юнәлеп сорау. Ул шарт түгел, опять же, менә бу санаган әйберләр син э, просто сорый аласың. И Раббым бир, и Раббым насыйп әйлә, проблема юк. Әмма әдәбе, тәртибе диек инде, матурлыгы өчен э, хуплана кул күтәрергә беренче әдәбе, икенчесе кыйблага юнәлергә, хәерле булып тора инде, тәһарәтле булырга һәм җәмәгать башларга кирәк доганы Аллаһы Тәгаләне мактаудан. Әлхәмдулилләһи раббил аләмин. И Раббым, барча мактау хәмд сәнәләр сиңа гына. Син генә хакыйки иләһебез. Сиңа гына буйсынабыз. Ягъни Аллаһы Тәгаләне мактыйбыз. Ул гыйбадәткә лаеклы, менә синнән генә ялварабыз дип, теге кешегә дә бит килгәндә мактап җибәрсәң, күңеле була шулай бит. Начальник янына керсәң дә, эй, син бик яхшы кеше инде, күп эш урыннары бирәсең, сүзне дә тыңлыйсың, ярдәм итәсең инде дисәң, мактап җибәрсәң, аннан уңай җавап алу ихтималы арта, шулай бит, кереп, эй, син кем әле, бир әле дигәнгә караганда, шулай бит. Һәм икенчесе җәмәгать пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтү. Чөнки шушы дога тәртипләрендә, э, доганың гыйбадәт икәнен дә безгә кем өйрәтте? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шуңа да аны мактау, аңа салават әйтү доганың бер әдәпләре булып тора. Вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад. Менә вагаз башында да без нишлибез? Вагаз булсынмы, җомга булсынмы, нинди генә мәҗлес булсынмы, Аллаһны Тәгаләне мактыйбыз һәм пәйгамбәребезгә салават әйтәбез. Һәм догада да шулай. Вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад. Күңел түрләреннән чыккан мактаулар, салават шәрифләр пәйгамбәребезне аның рухына, әһлел бәйтенә барып ирешсә иде дип. Һәм әле җәмәгать әдәп булып тора. Өченчесе шушы кулларыбызны күтәреп сораганда нишләргә? Гөнаһларыбызны, кимчелекләребезне тану. И Раббым, мин гөнаһлы инде. И Раббым, астагфирулла, әтүбу иләй. И Раббым, синнән гафу сорыйм, истигъфар кылам. Гафу ит мине, хаталанам, ялгышам, гөнаһларны танып, кимчелекне, теге түбәнчелек белән Аллаһ Тәгаләдән э, сорарга һәм э, догада э, ни булырга тиеш? Э, якын, то есть тулы ышаныч. Аллаһ Тәгалә җавап бирә дигән. Бер ни шикләнү булырга тиеш түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә ярата менә бу тулы ышаныч белән сораган доганы. Шундый кешеләрне, әгәр дә э, бирсә ярый, бирмәсә ярый дип кенә иренеп нитәсең икән, кеше белән эш кылганда да бит, эш эшләгәндә дә бит, әгәр дә син ул кешегә ышанып тапшырасың икән, ул эшли эшен. Әй, синнәнме инде ул дип кул селтәсәң, ул эшләми, шулай бит син бит миңа и так ышанмадың, нәрсә мин монда бу эшне башкарырга тиешмен әле дип. Һәм э, э, дога кылганда җәмәгать хәерле булып тора, өчешәр тапкыр сорарга берәр нәрсәне. Менә карасак пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисләрен, ул берәр нәрсәне өчешәр тапкыр кабатлый торган булган. Шуңа күрә без дога кылганда да э, сөннәт булып тора, хәерле булып тора, өчешәр тапкыр берәр нәрсәне Э, сорарга. Һәм әйткән идек бит инде, менә моны әйтергә онытамын, менә монда хәдисне күргәч э, искә төште, кулларны күтәреп сорау дигән идек. Шулай бит? Э, менә монда хәдистә килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Аллаһы Тәгалә ди, адәм баласы ди кулын күтәреп ялвара икән ди, ул кулларны буш төшерергә ояла ди Аллаһы Тәгалә. Шуңа күрә җәмәгать, менә кул күтәреп сорыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә шушы кулларны ди буш төшерергә ояла, то есть моның догасына инде җавап э, бирә ди. Һәм әле җәмәгать э, менә бу догада үҗәтлек кылырга кирәк, теге әллә нигә бер кылырга гына түгел, ә даимчелек, ягъни көн саен кыл, көн аралаш кыл, э, теге догага җавап э, килү ние белән ашыгырга кирәкми. Чөнки без белмибез, догабызга җавап килү теге кайчан безгә хәерле без белмибез. Шуңа күрә э, безгә э, көн саен, көн аралашма шушы бер сорый торган әйберне сорарга кирәк. Мәсәлән, э, кайбер кардәшләребез әйтә, мин әнием өчен, әни намазга бассын өчен ди, көн саен 8 ел буе дога кылдым ди. 8 елдан соң гына әнием намазга басып дингә кереп китте ди. Әйе, кайбер кеше әйтә, мин бер 15 э, ел сорадым ди. Ну, кирәкле максат 15 елдан соң гына җавап бир. Без белмибез, кайчан безгә нәрсә хәерле. Аллаһ Тәгалә белә. Шуңа күрә кайбер нәрсәне сразу бирми, кичектереп тора. Вот. Шуңа күрә э, җавапны теге ашыгырга кирәкми. Э, бер дус малай тоже әйткәне, 2010-да хаҗда булган инде, и хаҗда э, бөтен кирәк нәрсәне сорадым ди. Менә 25 елда теге елны күрешкән идек, шул 25 елда әйтә, менә 15 ел эчендә ди, шушы 25 елда бөтен сораган әйберне биреп бетерде Аллаһ Тәгалә ди, менә 15 ел эчендә ди. Менә э, теге не бит инде 15 ел теге бик әз срок түгел, шулай бит. Но Аллаһ Тәгалә бөтенесен бирде ди. Теге шуңа күрә җәмәгать безгә кайчан Аллаһ Тәгалә җавап килү ихтималын бер Аллаһ белә, ашыгырга кирәкми. Аллаһ Тәгалә ашыкканны яратмый. Һәм җәмәгать э, сораганда Аллаһ Тәгаләнең исемнәре белән, сыйфатлары белән сорау хуп күрелә. Мәсәлән, без дә кайбер вакыт сорыйбыз бит, "И Раббым, син Ар-Разак, син ризыкландыручы, ризыгыбызны арттырсаң ие, син Әл-Ваһаб, син бирүче, тәрбияле, һидаятлы, э, тауфиклы балалар бирсәң иде. И Раббым, син Әш-Шафи, шифа бирүче, безгә шушы интеккән чирләребездән дәваларыңны иңдерсәң иде" дип, ягъни точечный. Менә сиңа шифа кирәк икән, Әш-Шафи дигән исеме белән сорыйсың. Сиңа мал кирәк икән, ризык кирәк икән, син Ар-Разак, Әл-Ваһаб белән сорыйсың. Берәр максатыңа, берәр эшеңне эшләп чыгарга ярдәм кирәк икән, син сорыйсың Ән-Насир, син ярдәм итүче. И Раббым, син Ән-Насир ярдәм итсәң иде. Берәр хаталандың, ялгыштың икән, шушы кичерүне, шушы хатаңны сөртүне телисең икән, без сорыйбыз, син Ар-Рахман. Син рәхимле, э, син әл-Гафур, гафу итүче, син әт-Тәүвәб, тәүбәләрне кабул кылучы, гафу итсәң иде, тәүбәләремне кабуллардан кылсаң иде дип. Ягъни точечно кеше дә бит инде ярата исеме белән дәшкәнне. Эй дигәнгә караганда исеме белән дәшәсең икән, кара минем исемне дә истә калдырган белә икән әле бу дип, Теге э, уңай җавап бирергә мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ та ярата, дога кылганда да аның исемнәре белән аңа мөрәҗәгать иткәнне. Менә нәрсә кирәк, шушы точечный э, Аллаһ Тәгаләнең исемнәре белән. Вот. Һәм әле җәмәгать э, бик мөһим әйбер, ул да булса догабызга җавап килгәндә безнең Тел белән, менә зикердә дә әйттек бит, күңел белән тел тоташырга тиеш дип. Догада да җәмәгать теге кайрата дога күрәбез ич, монда да кемдер дога кыла инде, кемдер карап утыра шунда, кем керде икән, кем йөри икән анда дип. Җәмәгать дога кылганда хушуклык белән, ягъни менә нәрсә сорыйсың, шуның турында уйлап, күңелең белән кереп сорарга кирәк. Күңел бирелеп сорарга кирәк. Теге каядыр нитеп түгел, э, теге телең сорый, тегене бир, ә күңелең анда каядыр э, чыпчык саны, шулай бит кырыйларына карап йөри. Алай түгел. Кем керде әле, нишләп йөри дип түгел, мен сораганда күңелең белән бирелеп сорарга кирәк. Һәм җәмәгать догабызга җавап килсен өчен бик мөһим сәбәп, ул да булса, безнең кәсебебез, Ашаган ризыкларыбыз хәләл булырга тиеш. Әгәр дә кәсебебез харам икән, э, ашаган ризыгыбыз харам икән, киенгән киемнәребез харамнан икән, бу вакытта Аллаһы Тәгалә догабызга җавап бирми. Чөнки доганың кабул булуының бер шарты ул да булса, безнең ашауларыбыз да, ризыкларыбыз да хәләл булырга тиеш. Вот, шуңа күрә менә бу нәрсәгә безнең игътибар итәргә кирәк. Һәм әле җәмәгать, э, хәзер инде әдәпләрен алдык, алырбыз, кайчан догаларыбызга җавап килә, нинди вакытлар? Бар билгеле бер вакытлар, кайсы вакытта догага җавап килү ихтималы арта башка вакытларга караганда. Шуның беренчесе Кадер кичендә без аны алдык. Инде шулай бит, менә хәзер безнең шундый фазыйләтле вакытлар бара. Кадер так саннарда диек инде, Кадер киченә юлыгып, Кадер кичендә сорыйбыз икән, бу вакытларга дога килү җавап килү ихтималы арта. Э, төннең соңгы чирегендә, төн бит инде безнең бүленә, шулай бит. Менә без хәтта төнгә кердек. Ястүдән соң төн башлана. Төннең уртасы бар, төннең соңгы өлеше бар. Менә бу төнге төннең соңгы өлеше ул как раз сәхәр тамамга бер ярты сәгать, бер сәгать калган вакыт, шул төннең соңгы өлеше. Менә ул вакытта Аллаһ Тәгалә догаларыбызга җавап бирә. Э, азан белән камәт арасы догага җавап э, килә торган вакыт, э, яңгыр яуганда, э, җомга көнне икендедән алып ахшам намазына хәтле. Бигрәк тә ахшам намазына бер ярты сәгать кала торган вакыт, менә бу догага җавап килә торган вакыт. Шуңа күрә менә иртәгә җомга көн безнең, менә җомга көнне ахшам намазына бер ярты сәгать калсак, менә гарәпләрдә күрсәк, хаҗда, гомрәдә гарәпләр тырышалар шушы җомга көнне ахшам Га берәр сәгать кала мәчеткә барып дога кылып э, утырырга. Менә ул бик яхшы шундый ни э, гадәт диек. Менә җомга көнне ахшамга бер ярты сәгать кала вакытыбызны э, бушатып мәчеткә килеп догада булсак, бик хәерле гамәл була. Һәм зәмзәм эчкәндә Зәмзәм эчкәндә без дога кылып Аллаһы Тәгаләдән сорыйбыз икән, бу шулай ук дога кылуга, догага җавап килүгә ихтималын арттыра. Һәм Гарафә көнне Гарафә тавында, Гарафә үзәнлегендә булганда, монысы инде. Хаҗиларга кагыла. Һәм гомумән шулай ук Рамазан ае да керә безнең дога аена әйткәнемчә, чөнки Рамазан ае аерым фазыйләткә ия булган ай, ураза тота торган ай. Галимнәр әйтте, Рамазан аенда кылынган дога шулай хәерлерәк башка кешеләргә, әй, башка вакытка караганда ди. Һәм э, мазлум кешене әйттек, шулай бит, берәр кеше рәнҗетелсә, шул рәнҗетелгән кеше кулын күтәреп сорый икән, аның догасы киртәсез кабул була дидек. Әти-әнинең баласына кылган догасы, мосафир кешенең шулай бит әйттек, сәфәрдә кеше дога кыла икән, җавабы була. Ураза тотучының э, ние э, догасы дидек. Менә шушы э, вакытлар кайчан безнең э, догабызга Аллаһы Тәгалә э, җавап бирә. Һәм әле э, һәрбер э, намаздан соң, ансын әйтмәдек була шулай бит, һәрбер фарыз намазыннан соң Аллаһы Тәгалә безнең догаларыбызга җавап бирә. Сәҗдә вакытында инде мондый нәфил намазларда инде фарызда инде аны кыла алмыйбыз. Менә шушы вакытларда догаларыбызга Аллаһы Тәгалә җавап бирә. Һәм инде менә озын сүзнең кыскасы, җәмәгать, менә без уразада икән, шушы ураза вакытында догаларыбызны кылыйк, чөнки ураза тотучының догасы э, киртәсез кабул була дидек. Һәм әйттек, кулларыбызны э, күтәреп, э, кыйблага юнәлеп, Аллаһы Тәгаләне мактап, салаватлар әйтеп кылабыз икән, һәм билгеле шушы вакытларда Аллаһы Тәгалә догаларыбызга җавабын бирер. Әйткәнемчә, догада ашыгырга кирәкми, Аллаһ Тәгалә кайчан бирәсен үзе белә, әмма инде догада үҗәт булырга кирәк. Һәм иң мөһиме, уд'у раббакум тадарруга ва хуфья ди. Басынкылык, тыйнаклык, түбәнчелек белән Аллаһы Тәгаләдән ялварыгыз ди. Бу инде доганың бер э, гыйбадәтнең диек инде шарты булып тора җәмәгать һәм күңелне биреп кылырга кирәк. Аллаһы Тәгалә менә шушы э, Рамазан аенда да ирештек. Аллаһы Тәгалә тулысынча Рамазан аен уразада үткәреп, изге хәерле гамәлләрдә үткәреп чыгарга насыйп әйләсен. Барчабызның да биргән сәдакаларын, укыган Коръәннәрен, әйткән зикерләрен, укыган намазларын кабуллардан кылсын. Аллаһы Тәгалә безне шушы айдан, анадан туган бала кебек чистарынып, паклап чыгарга насыйп әйләсен, гөнаһлардан арындырсын һәм инде э, тәкъвалык ягыннан үсеп, изгелекләребезне арттырып, Аллаһы Тәгалә рәхмәте белән район ишекләреннән э, җәннәтләргә керергә барчабызга да насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик ашһаду илән ва астагфирука ва атубу иләйк.